Хайырлы көн, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 телеканалында турдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Соңгы елларда Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры оркестры уңышлары белән аеруча да сөендерә. Бик тиздән оркестр беренче тапкыр «Чаткылар» дип исемләнгән музыка фестивале оештырачак. Бүгенге әңгәмәбез дә шул хакта булыр. Кунакларыбыз Камал театры артисткасы Рейхан Габдуллина һәм оркестрның администраторы Алсу Нуруддинова. Хәерле көн, исәнмесез кызлар? Хәерле көн, исәнмесез. Әле безнең шатлыклы яңалыгыбыз да бар, шулай бит. Бу көннәрдә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры зур бүләккә ия булды. Дөресрәге инде мөхаҗирләр булганчык еллар спектакле безнең Алтын битлек фестиваленең җиңүчесе булды. Бу инде әлбәттә зур җиңү, зур шатлык дип әйтергә кирәк, шулай бит. Без бөтен коллегаларыбызны котлыйбыз. Бу безнең өчен бик зур шатлык һәм горурлык. Без горурланабыз. Һәм без бик бәхетле. Бу бит көтелмәгән, бу беренче тапкыр тарихта менә Татар театрының шундый зур дәрәҗәгә, националь театрның зур дәрәҗәгә ирешүе. Без бик шатмыз, барыгызны да котлыйбыз. Бу чыннан да зур горурлык. Менә Рейхан, сез әлеге спектакльдә Галимә ролен башкарасыз, шулай бит. Менә шушындый зур җиңүгә үз өлешеңне кертү ул инде әлбәттә күңелдә зур горурлык уята, шулай бит. Дөресен генә әйткәндә, бу спектакльдә безнең инде бөтен труппа катнаша дип әйтсәк тә була. Бу безнең бөтенебезнең дә зур эше һәм әлбәттә инде рәхмәт Фәрит абый Бикшантаевка безгә шундый мөмкинлек биргән өчен. Барыбызны да котлыйбыз. Рәхмәт. Шуны да әйтеп үтәсе килә, бу спектакльгә безнең оркестрның да үзенең бер өлеше керде, чөнки барлык андагы ишетелгән музыкаларны да безнең оркестрыбыз уйный һәм дә инде искәртеп үтәргә кирәк. Безнең шушы бик тә матур, аның искиткеч матур музыкасы бу спектакльнең композиторы ул Елена Шипова. Аны да котлыйсы килә. Шуңа күрә бу барчабызның да җиңүе, барыбызны да тәбрик итәбез шушы җиңү белән. Гомумән Татарстаныбызның җиңүе, шулай бит. Һәм иң мөһиме менә мондый җиңүләр күбрәк булсын иде, дәвамлы булсын иде, һәм иң мөһиме иҗатыбыз зәвыклы, матур булсын иде, шулай бит. Һәм тамашачыларыбызга тагын бер кат искәртеп узасым килә, безнең тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Әгәр сезнең кунакларыбызга сорауларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз, студиябызның телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Кызлар, инде тулы әңгәмәгә күчкәнче башта сюжет карап үтәргә тәкъдим итәм. Оркестрның тарихына кыскача гына күзәтү ясыйк әле. Игътибар экранга. Татар драма театры үзенең беренче көннәреннән үк музыка белән тыгыз бәйләнештә яши. Камал театр оркестры 1922 елда бөек татар композиторы, татар музыка сәнгатенә нигез салучыларның берсе Салих Сайдашев тарафыннан оештырыла. Ул чорларда оркестр симфоник буларак бәяләнә. Бар академия театры гына даими рәвештә эшләп килүче шәхси оркестры белән мактаныла. Салих Сайдашевны башка шәхесләр алмаштыра. Тик коллективны 52 ел дәвамында җитәкләгән Татарстанның халык артисты Фуат Әбүбәкеров, оркестрга яңа сулыш төшергән бүгенге сәнгать җитәкчесе, баш дирижеры Данияр Соколовны билгеләп узмый мөмкин түгел. Хәзергесе вакытта Камал театры оркестры спектакльләрдә катнашу белән беррәттән актив концерт эшчәнлеге дә алып бара. Драма әсәрләре һәм симфоник башкаруның уникаль бер синтезы булып тора. Һәм бу чыннан да шулай, әйтергә кирәк, менә соңгы елларда инде оркестр бар кешене эшли башлады. Сез инде халыкны берсеннән-берсе матур концертларыгыз белән дә сөендереп торасыз. Әле музыкантлар саны да артты, шулай бит ишәйдегез. Һәм бик тиздән өр-яңа фестиваль дә көтелә. Менә бу фестиваль ничек барлыкка килде, аның идеясы хакында да сөйләп үтсәгез? Бу фестиваль барлыкка килде. Менә былтыргы сезон ябылганда бит инде безнең Шәрык клубы ачык һавада ишек алдында шушындай сезонга нәтиҗә ясап, бик тә матур концертны программа оештырганнар иде. Һәм ул тамашачыларга батты, алар билетлар бик тиз арада алынып беттеләр һәм бик тә ошады. Шунлыктан безнең җитәкчеләребезгә шундый бер идея килде. Әнигә әле без сезон
нәтижесі иттереп, шушындай музыкаль фестиваль ясамызға деген. Әлі жетмесе совхоада. Әлі жетмесе совхоада, бұл жәйкіні шушындай совхоада матур музыка тыңнап, артистларының шығышын қорап, өзіңе рухи бойлы қалу, һәм шушы идея білән, менә шушы фестиваль барлыққа келді. Ол біздің бірінші тапқыр үте. Шуға күрә дә бик борчылабыз, ничек килеп чыгыр икән, нәрсә булыр икән. 5 көн дәвамында булачак һәм шушы 5 көн дәвамында булуына карамастан, ул безнең һәр көн төрле, бер-берсенә ошамаган. Шуңа күрә дә миңа калса, бу безнең тамашачыларыбызга бик ошаячак. Менә беренче фестиваль дип әйтеп үттегез, шулай бит. Ул бит әле беренче булуы белән кадерле дә, шулай бит. Ниндидер яңа хисләр, яңа хыяллар, яңа өметләр, һәм менә алсу әйтеп китте, ниндидер билгесезлек тә бар, шулай бит. Менә исеменә килгәндә дә ул шундый саф, үзебезчә матур яңгырашлы чаткылар дип атала. Менә бу исемдә дә ниндидер серлелек бар сыман, шулай бит. Без бу исемне, менә исем фестивальның исеме кирәк иде бит инде. Без аны бик озак уйладык. Шундый күп исемнәр тәкъдим ителде. Нинди вариантлар бар иде? Ахәңдә булды, мираста булды, ялкында, ансы да, монсы да дигәндәй. Ләкин алар барсы да ничектер примитив, банальный кебек, шулай ук башка җирләрдә кабатланган кебек һәм менә безнең музыкантыбыз Динә Закирова нигә әле без аны чаткылар дип атамыйбыз диде. Безнең шушындай театрыбызның архивында шушындай спектакльдә булган чаткылар һәм шунында нигә әле русчада матур яңгыр, искры чаткылар һәм шундый нәтиҗәгә килдек, фестивальне чаткылар дип атарга. Искры чаткылар, йолдызлар, бик матур исеме. Шулай туды инде исеме. Менә безнең Рейханыбызның музыкаль белеме дә бар. Миңа калса, менә ул әлеге фестивальне аеруча да көтеп ала торгандыр. Без бик каты әзерләнәбез. Шушы инде бу фестивальдә катнашачак артистлар белән берлектә. Менә бу сезонда һәм башка алга таба булган сезоннарда инде җырлап үткән җырларны, концерт программаларыннан иң матур, иң яхшы җырларны Алла бирсә без башкарырга әзер булып торабыз инде. Менә концертның беренче көне хакында сөйләшеп үтсәк, анда инде театр артистлары һәм шул ук вакытта эстрада артистлары башкаруында бик матур җырлар ишетә алачакбыз. Менә Рейхан башкаруында нинди җырлар ишетербез икән? Алла бирса, Салих Сәйдәшев язган җырларны башкарачакмын. Бу инде Гөлйөзем ариясы һәм Тургай дигән матур җыр булачак. Демәк, менә шуннан да бик матур, зәвыклы концерт көтә безне. Шулай да гомумән алганда, менә бу программа ничек төзелде? Бу программа безнең идеялар күп иде. Идеялар күп, әйтеп үтәсе килә, беренче тапкыр булгач, теге алай да эшләп карыйсы килә, булай да эшләп карыйсы килә, ләкин бары тик шүрләтә. Һәм идея әле бит ул ошамаска да тиеш. 5 көн дәвамында ничектер үзенчәлекләр булырга тиеш. Һәм шуннан соң әйдәгез, безнең җитәкчебез Данияр Соколов булай эшлибез. Безнең беренче открытие көнендә ул сезон дәвамында безнең театр артистлары белән, шулай бит әле безнең оркестрыбыз театр артистларыннан тыш эстрада артистлары белән дә төрле үзенчәлекле шуны концертлар ясый бит инде оештыра. Аларны дусларыбызны да чакырып, иң яркий номерлар белән инде фестивалебезне ачып җибәрик һәм шулай ук безнең бит төрле проектлар бар. Шулай ук оркестрыбызның шәһәр клубында үтә солистларыннан камер вариантындагы концертта да бер көнне шуңа багышлыйк дип халык белсен, ничек камерный оркестрның нәрсә икәнендә. Аннан балаларны да искә алып җәлеп итәргә кирәк, чөнки безнең киләчәгебез ул балалар да, аларны да бу фестивальгә кертергә булдык. Бер көнне менә махсус балаларга багышладык. Һәм дә инде әйтеп үтәсе килә, бер көнне безнең багышлыгыбыз килде, үзебезнең Камал театры артистларына, безнең
оркестр бит инде аның вазифасы менә театрда булгач, ул музыкаль спектакльләр, менә классикага басым ясау һәм менә бер көн без багышларга булдык Таҗи Гыйззәтнең Башмагым спектакле буенча язылган Җәүдәт Фәйзи либреттосына. Ул безнең концерт варианты булачак. Һәм дә инде соңгы көн ул да булса безнең яңа дип атала. Шуңа күрә нигә яңа? Ул да булса безнең менә республикабыздагы яңа композиторларны ачу, аны халыкка тәкъдим итү. Бу елны республикабыздан гына түгел, Мәскәү һәм Санкт-Петербург консерваторияларыннан да композиторларның әсәрләре катнашачак. Шулай ук ясалма интеллект дигән нәрсә белән дә эксперимент үткәреп карыйбыз. Ясалма интеллект дип әйттегез, нәрсә соң ул менә? Гади тамашачыга ничек аңларга аны? Ясалма интеллект ул мондый форматта менә әле дөньяда концертның булганы юк. Безгә менә шушы специалистлар, без аларны Санкт-Петербургтан чакырттык. Без инде марттан бирле бу әйберне тестировать итәбез, алар белән тыгыз элемтәдә бергә эшлибез һәм бу форматның концертның ясалма интеллект белән булганы юк. Бу ясалма интеллект нәрсәне аңлата? Менә һәрбер уен коралына ясалма интеллект һәрбер уен коралын үзенчә күреп, аңлап, шул концертның тематикасыннан, музыканың тематикасыннан да китергә кирәкме бит инде менә экранга ничек аңлый уланы күрсәтә. Музыканы шулай тулыландыру. Әйткәнемчә, ул безнең беренче тапкыр. Без бик борчылабыз, нәрсә килеп чыгыр, чөнки без үзебез дә белмибез, нәрсә менә килеп чыгасын. Эксперимент булганга күрә, безнең IT специалистларыбыз да белмиләр, нәрсә килеп чыгар, без дә белмибез. Нәтиҗәдә миңа калса барсы да әйбәт булыр дигән. Барлык әйбернең дә башлангычында инде ул талант һәм тырышлык ята. Һәм менә бу әйберләр бергә кушылганда, әлбәттә инде нәтиҗә начар була алмый. Шулай. Менә минем 4нче көн хакында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Менә әле бу көннәрдә генә оркестрның сәнгать җитәкчесе һәм баш дирижеры Данияр Соколовның бер интервьюсын тыңлаган идем. Һәм ул анда менә шушы Башмагым концерты хакында менә мондый сүзләр әйтте. Бу безнең өчен бик мөһим юлга ныклы адымнарыбыз диде. Менә бу көннәрдә безнең хәбәрчебез дә әлеге репетицияләрне күреп кайтты. Менә тамашачылар белән башта бергәләп карыйк, аннан соң инде фикер алышуыбызны дәвам итәрбез. Игътибар экранга. Тиздән, бик тиздән бар Казанны Шаткалар музыка фестивале гөрләтер. Һәр көнне тамашачыларны билгеле бер программа, чакырылган коллективлар чыгышлары, хәтта музыкаль спектакльләр көтә. Шуларның берсе Башмагым комедиясенең концерт варианты. Аның өстендә сценарий авторы Илтизар Мөхәммәтгалиев, сәхнәгә куючы режиссер Радик Бариев һәм бу идея тәкъдим Данияр Соколов тарафыннан һәм без инде артистлар иншалла шушы ахыргы чиктә ничектер без аны сәхнәдә тәкъдим итәргә тиешбез. Бар безнең аккомпаниатор, без аның белән берлектә аны өйрәндек. Кем нинди әсәрләр җырлый. Мин үзем, мәсәлән, Җиһан ролен башкарачакмын. Җиһан музыкаль әсәрләрен җырлаячакмын. Башмагымның әлеге репетицияләре гөрли. Аларны Камал театрында төшерү төркемебез белән берлектә без дә рәхәтләнеп тыңлап кайттык. «Башмачки» — это интересная музыкальная комедия. Мы с большим энтузиазмом с артистами подошли к подготовке к ним. К сожалению, наш педагог по вокалу сейчас на больничном. Мы желаем Раиде Икламовне выздоровления, очень ее любим и ждем. Рөстәм Яхинга багышланган концертта Рөстәм Яхин шундый сүзләр әйткән. Драма артистлары, җырчы артистлар шикелле көчле тавышлары булмаса да,
алар җырның мәгънәсен тирәнрәк кешегә ача алалар, җиткерә алалар дип әйткән. Һәм мин дә шул ук фикердә, шулай булыр дип өметләнәм. Без драма артистлары буларак җырны җырлап кына түгел, аның мәгънәсен тел төбен җиткерә алырбыз дип тамашачыларга. Біз исә фестиваль уңышлы узсын, тамашачы алкышлардан тынмасын, һәркемнең йөрәгендә үз урынын тапсын дигән теләктә калабыз. Амин, шулай булсын. Инде башмагым музыкаль комедиясының эштәлегенә дә тукталып үтсәк, монда инде искелек кануннарына каршы чыгып, ихлас хисләре өчен көрәшкән Галимҗан белән Сәрвәрнең мәхәббәт тарихы сурәтләнә. Һәм менә тарихка күз салсак, баш рольләрдә беренче булып Мәрьям Рахманкулова, Галия Кайбецкая һәм Фәхри Насретдиновлар уйнаган булганнар. Бүгенге көндә исә төп рольләрнең берсен Рәйхан башкара. Менә шушындый шәхесләрдән соң нинди эзләнүләр алып бардыгыз, Рәйхан? Эзләнүләргә килгәндә, мин хәтта грамм пластинка сатып алдым. Мин юлыма шундый башмагым дигән грамм пластинка очрады. Мин бик шат. Үзе эзләп тапкан. Әйе, үзе эзләп тапкан. Мин аны өйгә кайтам, шуны куям, тыңлыйм һәм күз алдыма китереп утырам. Ничек уйнаганнар икән, ничек җырлаганнар икән алар. Аларның менә җырлауга килгәндә, алар күбрәк уенга игътибар итәләр. Без менә ничек инде Айгөл әйткәнчә, эштәлеген, аның фикерен җиткерергә тырышабыз. Алар менә шулай ук ничектер үзләре эчке тоемнаулары белән шушы музыканы аңлап, ничектер хәтта шушы грамм пластинканы тыңлаганда да аны барыбер ишетеп, тыңлап, аңлап була. Ничек шул вакытта ничек алар җырлаганнар, уйнаганнар. Һәм инде шуны тыңлап, мин дә үземә кайбер ниндидер нечкәлекләрне алырга тырышам. Менә бит. Әле менә мин тагын ишеткән идем, киләчәктә, менә бу юлы бит инде концерт буларак тәкъдим итәсез. Киләчәктә тулы бер спектакль буларак та тәкъдим ителәчәк. Алла буйырса, бу инде безнең әлегә концерт варианты гына була. Аңа да карамастан 30дан артык музыкаль номер. Һәм инде алга таба, Алла буйырса, ышанабыз, башмагым музыкаль комедиясе сәхнәдә куелачак дип. Планда бар, шулай бит. Менә әйтергә кирәк, Камал театрында берсеннән-берсе талантлы артистлар хезмәт куялар. Алар инде җыр моң буенча да алдыңгылар рәтендә. Менә минем күңелдә шундый сорау туа, ничек сез аларны сайлап аласыз? Ничек сайлап? Кастинглар үткәрү мәсьәләсендә булгалы инде, кастингта инде әйтәсең, ничек сайлап алабыз? Менә без бит инде беләбез, һәрбер артистның спектакль бар бит инде спектакльләр, җырлысы, шуннан карап, кемнең безнең бөтен артист җырлый торган. Шуңа күрә дә бу бит әле бездән генә тормый, безнең сайлаудан да шулай ук артистның да теләге булуы кирәк. Әлбәттә, кайбер артистларыбыз, менә Рәйхан, Айгөлләр, Ләйсән апалар, Раил апалар, алар янып торалар аның белән, аларның җырлыйсылары килә. Шуңа күрә дә кемнең менә тырышларын сайлап аласың инде. Һәм инде әлбәттә бу миңа калса тавыш тембрында тора. Мәсәлән, тенор партиясын баритон җырлый алмый, шуңа күрә тенор, баритон, сопрано, альт шулай сайланып алына миңа калса. Моның да үз нечкәлекләре бар икән. Менә Рәйхан, киләчәктә оркестр белән берлектә тагын нинди әсәрләр башкарыр идегез? Бу бик кызык сорау. Минем инде менә элек булган спектакльләрдән, шундый элеккеге, бәлки хәтта татар халык җырларыннан да шундый концертлар булса киләчәккә таба бик рәхәтләнеп башкарыр идем. Алла бирсә. Менә мин үзем Рәйханның тавышына үлеп гашыйкмын, инде әйткәнем дә бар бит. Миңа калса, менә туры эфирда да тамашачыларыбызны сөендереп, Рәйхан берәр җырыгызны башкарып битсәгез, бик матур булыр иде. Әлбәттә, бу инде безнең башмагым музыкаль комедиясендә яңгырыйчак җырыбыз. Башмагымның башы башка, киеп бирермен һәр ашка, басып бирмәм вак-вак ташка, тиз тишелер
Алкышлыйга бик зур рәхмәт, Рәйхан. Инде шуның белән тапшырубыз ахырына да якынлашып килә һәм тапшырубызны йомгаклап сорыйм әле сездән. Менә шушы оркестрдан нинди нәтиҗәләр көтәсез? Менә шушы оркестрның фестиваленнән. Шәхсән мин бу оркестрның фестиваленнән шушындай яңа талантлар ачылышын, яңа композиторлар, яңа менә балалардан яңа йолдызлар, шулай ук үзебезнең артистларның нинди аларның тавыш диапазоны төрле, алар нинди талантлы икәнен сәхнәдә менә аларны җырчы буларак та ничек күрергә, тамашачыларга таныту, шулай ук безнең тамашачыларыбызга театрның, оркестрның ул менә төрле икәнен, барыбер бит инде нинди кешедә оркестр дигәч стереотип яши бит, алар оркестр дигәч Бах, Моцарт, шуларны гына уйный дип кабул итә классик әсәрләрне. Ә безнең оркестрыбыз ул киң кырлы, шуңа да менә шушы стереотипны сындыру, тамашачыларның фикерен үзгәртү дигән нәтиҗә көтәм һәм бу фестивалебезнең масштабный рәвештә зураюын, киләчәктә тагын да зуррак үсүен көтәбез. Рәйханның фикерләрен ишетсәк. Озу монда бөтенләй берне әйтеп бетерде. Кадерле тамашачылар, без сезне көтеп калабыз шушы матур фестивальдә. Ул инде безнең Шарык клубы ишек алдында узачак. Һәм бөтен мәгълүматларны сез безнең Telegram каналында һәм башка каналларда күрә аласыз. Рәхмәт. Кызлар, менә шундый җылы матур әңгәмә өчен бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә очрашулар булып торсын, фестиваль гөрләп бетсен һәм иң мөһиме дәвамлы булсын, шулай бит. Һәм халкыбыз менә шушындый зәвыклы музыканы яратып тыңласын иде. Һәм тагын шунысын да әйтеп үтим әле, миңа калса менә шушындый күзләре янып торган һәм шул ук вакытта һәрвакыт яңалыкка омтылып торган дирижер булганда инде артистлар бик рәхәтләнеп аның артыннан иярәләрдер, шулай бит инде бу чын мәгънәсендә яңалык. Шулай. Алга таба да уңышлар, сау булашабыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.